фәлән тегеләй былай дип сөйләйин бу хәзер мин бит все ышандым, 100% ышандым, что бу Акбарс банктан миңа шалтыраталар, мине тынычландырыр өчен. Бу ди бик куркыныч ди, сезнең ди мошенниклар ди бөтен данларыгызны алганнар, кредит оформить иткәннәр ди инде. Шуңа күрә хәзер теге нәрсә дияле ул менә бу Акбарс банктагы акчаларыгызга да тимәсеннәр өчен һәм миңа бит әле башка банклардан да хәзер шалтыратырга тиеш булалар инде, картлар бит бер банкта гына түгел. Тимәсеннәр өчен безгә ди сезнең белән тиз арада бу проблеманы хәл итәргә кирәк ди. Нәрсәләр әйттеләр миңа тагын? Мин ул вакытта уже под гипнозом. Вот шипшен әйтәм, менә гипнозладылар да куйдылар телефон аша. Һәм шул вакытта бу әйтә бит инде. Нәрсә диде әле ул? Ничектер ул миңа әйтте. Ну, ниндидер сезнең дә ярдәм кирәк булачак хәзер ди инде. Безгә менә шушы проблеманы хәл итү өчен ди. Мин ничектер шикләнгәнне аңладылармы саңар? Сезнең дә Акбарс картагыз үзегез беләнме ди? Әйе, әйтәм, үзем белән. Менә хәзер дә карагыз әле ди. Бер кайчанда ди алмагыз ди инде, алар ди официаль номерлары ди, сайтларның официаль номерлары ди һәр вакыт ди банк артында була ди. Сез хәзер менә тиз генә Альфа банкның картасын алып карагыз да, һәм теге номер аныкы белән туры киләме чагыштырыгыз ди. Минем Альфа банк картам үзем белән түгел иде. Акбарс үзегездәме? Әйтәм, үземдә. Менә ди карагыз, нинди номер күрсәтелгән ди. Шуннан мин әйттем бит, нинди номер күрсәтелгән. Менә хәзер ди, сез тагында ышансын өчен ди. Без хәзер ди менә бу телефон номерын куябыз ди. И шалтыратабыз шул карта артындагы номердан ди. Ну вот, мәйтәм, һәм телефон номеры, телефонны сүндерәбез бит инде. Телефон буны сүндереп 2-3 минутта үтми, миңа уже теге банк картасында артындагы номердан шалтыраталар. Ләкин анда 8 урынына бер җирдә 9. Мәйтәм, менә бит мәйтәм, анда 9 белән шалтыратасың, потому что ди бу ничек диде әле ул. Алар бит дөрес итеп миңа ышандырырлык итеп алдылар да, бу ди нәрсә ди әле ул. Чөнки входящий вызов булганга дидимсең, или әллә дип аңлатты бу, короче, мине ышандырды, что ул чыннан Акбарс банктан шалтырата инде. Ләкин мәйтәм, мин хәзер мәйтәм сезгә бер данларда мәйтәм әйтмим, мин барам мәйтәм банкка. Мин мәйтәм яратмыйм булай телефон аша эшләргә, мәйтәм кредитларны да банкка барып түлим, счет фактураны да мин мәйтәм, почталарда да мәйтәм сәгатьләр буе чират тора алам, ләкин мәйтәм мин эшем турыдан туры кассирлар менә шундагы хезмәткәрләр белән телефон аша эшләмим дим инде. Мәйтәм, минем әле мәйтәм. Үземдә әзрәк гипноздан чыктым буга инде, әйтәм ни дим. Ирем мәйтәм, минем шушы органнарда эшли торган кеше, мәйтәм, ФСБда минем кешеләрем бар, башта алар белән киңәш итәм, аннан соң Акбарс банкка хәзер барам дим. Сезгә Акбарс банкта бер кешеләр ярдәм итә алмый ди, чөнки служба теге безопасности бөтен банкта булмый. Мәйтәм, табармын мин. Кайсы шәһәрдән икәнне сорадылар әле булар минем, әйттем, Казан дидем инде, короче. Шуннан ярар ди, әйдәгез ди, алайса хәзер ди, без тизрәк ди Следственный комитетка хәбәр итәбез ди. Әгәр ышанмасагыз ди, сезгә Следственный комитеттан шалтыратачаклар ди инде. Алайса ди, сез миңа ышанмыйсыз ди инде. Шуннан трубканы бу куйды хәзер. Тагын берничә минут үтә бит инде. Ничек булды әле ул? Алар бит миңа Шипшин Следственный комитет номерынан шалтыраттылар. Так, бу моның белән трубканы куйдык та без, юк. Следственный комитет шалтыратачак ди. Менә ди, кирегез хәзер аның сайтына ди. Мин җыйдым, тиз генә кердем. Казан шәһәреннән икәнне әйттем бит инде һәм мошенникларга. 500 мең акча утыртып калдырыйлар кызлар. Әз генә калды. Менә беләсезме? Шуңа гыйбрәт булсын барыгызга да менә минем мисалым. Вообще под гипнозом идем. Шуннан ачтым Следственный комитетның сайтын ачтым. Һәм булар сөйләр, менә ди, сезнең алда шундый әйбер ди, сайтны булар тулысынча белә. Менә Следственный комитет сайтын әймәгез. Менә шундый бер күрәсез хәзер менә интернет приемная фәлән тегән тегесе мөсәбәтне белән сөйли бит инде бу миңа как есть. Иде менә телефон номерларын күрәсезме ди? Әйе, мәйтәм, күрәм ди. Мин вот там какой номер ди? Менә мин дә үземдә тормоз димсәң инде әсрәгеме. Шул номерны әйттем буларга. Берничә минут үтмәде, шул номердан шалтыраталар. Нәк 8843 и ана шул Следственный комитет номеры. Казан коды белән чыга бит, ул Республика Татарстан дип чыга. Олды бит һәм моны, алло, здравствуйте, Динара Равилевна, тегесе монсы, әйе, мәйтәм мин, вот Следственный комитет, Сергей вас беспокоит,
Сезнең димнә шундый хәл булган икән, безгә дизая бу 1-2 минуттан сорау шалтыраталар бит инде. Следственный комитетның эше биткән. Минем проблеманы гына решают ха, бөтенесе. Бөтен банк, бөтен следственный комитет. Динде сезнең дип бик бу дип ниди? Группа мошенников ди. Һәм ди шушы Акбарс банк хезмәткәрләре ди сезнең ди данныйларыгызны биреп ди. Шулай акчагызны алырга телиләр. Инде шулай итеп ничектер теге бүтән банк аша кредит оформить иткәннәр ди инде. Бу банкта эшләүчеләр ише ди. Һәм бу следственный комитет миңа полный следователь булып чыга инде. Минем полный довериегә керде. Бөтенсен аңлатты. По закону, бөтен әйберне дә алар сөйлиләр. Сезгә банктан шалтыратырга тиеш түгелләр. Банктан мондай смс килергә тиеш түгел. Федераль закон буенча менә андай эшләр каралмаган. Сезне чынлап та алдаганнар дип бу миңа бөтен әйберне на законодательном уровне сөйли. Әйтә инде, менә хәзер дип без ди тикшерә башлыйбыз ди инде. Сезнең телефоныгызга без уже прослушка куйдык ди. Бөтен входящий, исходящийлар язылып бара, бөтен смсларыгызны карыйбыз ди инде. Һәм без аларның учына чыгачакбыз, но уже ди кайбер ниләр буенча, потому что ди бүген генә ди ничә шушындай хәл булды ди, уже ботна өчен усаннар белән китерә беләсезме, фәлән кеше уже жаловаться итте. Менә шуның хәтле заявление булды. Ул бит миңа сөйли өчен следователь теле белән Орлашкан юк следователь белән, но инде кинолардан күреп беләбез бит инде. Ул миңа өчен следователь теле белән сөйли нәрсә икәнен, бөтенесен. Ничек бар шулай? Нәкъ менә как будто мин утыраманың белән. Ха шуннан бит инде Алла сакласын, кызлар, вообще ужас. Мин һаман җөрәк дөп я, мин һаман теге 500 мең акча борчы бит инде түләй. Мәйтәм инде 500 мең кредитлар түлисе булыр микән дип кутлар калмады. Шуннан бу бит инде хәзер аңлатты үзенең следователь, шой аңлатты инде. Хәзер дә шуңа күрә бер дә борчылмыйча ди, безнең эшкә ди, главный ди, сез тагын да җиңелрәк булсын өчен сез хәзер безнең безгә ди ярдәм итәргә тиеш инде туктале. Ярдәм итәргә тиеш. Шуңа күрә менә Акбарс хезмәткәре әллә кем ди инде, сез ди зинһар теләктәшлек күрсәтсәгез иде ди инде. Шуңа күрә аның сораган сорауларына мәйтәм, алар һәм миннән карта номерларын мәйтәм, бөтен данлар юк ди, алар сездән улай белән сорамаячаклар ди инде. Алар ди закон буенча сорарга хокуклары юк ди. Ләкин сез ди аларның сорауларына төгәл итеп җавап бирегез ди. Яра, куйдым трубканы. Ха куйдым да тиз генә шалтыратам, иремә бит инде. Әзрәк аңга килдем. Шалтыратам, мәйтәм, тиз генә аңа уже ниттем, уже икенче линияда шалтырата бит инде һаман, мин моңа тиз генә ситуацияны сөйләп бирдем инде. Мәйтәм, шундый хәл. Мошенниклар диде сразу. Мошенниклар дип берүк ди җавап та бирмә, алмада сөйләшмәдә берсе белән дә ди. Мин бит инде юк инде мәйтәм, мошенниклар түгел дим. Беләсезме, мин нинди дәрәҗәгә җиткерделәр, әймәгез минем башны. Бу бит ничә минут мине обрабатывать иткәннән соң, мин Альфа-банк белән ничә минут сөйләштем. Аннары Акбарсыныкы белән күпме сөйләштем. Следователь белән әйтмим дә, мен анда уже чуть ли, ну әйтәм, где-то 2 сәгать вакытта алар мине полностью обрабатывали, полный мозгны. И мин алар шул дәрәҗәгә җиткерделәр, мин шул өлкәдә эшли торган иренең сүзләренә ышанмадым. Мошенниклар дигән сүзләренә. Юк ди, сөйләшмәдән итмәдә ди. Куйдым трубканы. Шалтырата тагын теге. Банкны шалтырата хәзер. Бит инде все ди, сезгә ди следователь чыкты, мен мәйтәм чыкты ди миндә. Ха иренемдә сүзе кулакка керде бит әзрәк. Мәйтәм, мин бар, мәйтәм, ышанмыйм, мәйтәм сезгә. Әйтәсез, мәйтәм, мин киләм, кайсы отделениягә килергә кирәк, мәйтәм. Кайда барырга кирәк, кайдан итәргә кирәк. Юк инде ди, алай булмый ди. Сезгә бер кеше дә андый информация бирмәячәк ди, инде тагын шансын өчен нәрсә эшләргә кирәк ди. Һаман федераль закон сөйли бит инде ул миңа, сезгә ди банклар алай берничә шалтырата алмый ди. Ул ди точно мошенниклар ди инде. Сез хәзер үзегезнең башка банклардагы карталарыгызны куркыныч астына куясыз ди. Хәтта мин ул карталарда акча юк, вообще, мин акча тотмыйм картада. Куясыз ди фәлән дигән ди инде бу. Ярар, мәйтәм. Юк, мәйтәм, шалтыратсына мәйтәм, миңа следователь тагын. Потому что миңа сораулар бар ди мине, һәм миңа бит ирем тегеннән смс яза, мәйтәм, миңа шалтыратсына мәйтәм, пожалуйста, следователь мәйтәм, тагын бер тапкыр бер сорау бирмә мәйтәм миңа. Мин ди күпмедән шалтыратым ди. Мин мәйтәм, совещание керәсе бар, давайте мәйтәм бер 15-20 минуттан. Точно шалтыратам ди. И минуты белән санап торалар, беләсезме? Шалтырата. Шуннан тагын теге следователь шалтырата миңа. Ха ирмёза инде, алар ди алай шөгыльләнмиләр ди, следовательләрнең синең генә вакыты юк. Тегеләр бу миңа һаман аңлатырга тырыша иде, мин һаман тегеләргә ышанам бит инде. Тегеләргә ышанам да түгел ул. Теге 500 мең акчадан куркам мин. Кыскасы.
Мәйтәм вдруг мәйтәм шунатта ник мин ышандым кызлар егетләр име бөтен теге мәгълүматны әйтеп бирделәр алар да и аннан соң ну менә довериегә керделәр инде алар ничектер белмим бик куркыныч әйбер икән чынлап әйтәм бик куркыныч әйбер шалтыратам бит яңадан следовательга мәйтәм ирем әйтте инде бөтен ниләрен сорады иде инде шуннан сорады минем моның бөтен бу әйтте үзенең имеш кем икәнен инде должностьны әйтмәде инде но кем икән әйтте менә мин кем белә утырам шуңа күрә шунда карыйм мин меня ул успокаивает шуннан яңадан сразу теге следователь шалтырата 2 минутта үтми булар бер бүлмәдә утыралардыр инде күрәсең менә хәзер мин аны яңадан вакытлар үткәч өчен шул сөйләшүләрне уйлый бит инде уйланам бу әйбер турында җәмәгать тагын теге шалтырата мәйтәм әйтегез әле мәйтәм точно нинди исем фамилиягызны мәйтәм должностьтагызны дим инде кайда утырасыз инде адрес буенча утырасыз ничәнче кабинетта дим инде кабинетта әйтмәде бөтен адресларын белән әйтте инде әйдәгез мәйтәм мин киләм мәйтәм сезгә мәйтәм эштән сорыйм да киләм мәйтәм дим инде бу әйтә юк ди килергә кирәк түгел әле без сезнең белән очрашачакбыз да тегеләй дә болай да ди инде ну мәйтәм минем мәйтәм сезнең белән күреп сөйләшәсем килә дим инде сорауларым да күп дим шуннан бу шикләнгәнне аңлады бугай миңа законнар сөйли башлады һәм мин тагын бер кат әйткәч минем следственный комитетка чыгарга кешеләрем бар дигәч бу миңа кереште нишләп третий лицога әйтәсез ди инде хәзер третий лицога әйткән өчен за ул миңа закон исемнәрен әйтте инде информацияны өченче лицога җиткергән өчен сезнең үзегезне диде судебный эшкә ачарга була диде инде без ди сезнең бөтен данныйларыгыз бар бу хәзер миңа угрожать итә башлады кыскасы шул вакытта Алланың рәхмәте белән тагын минем янымда бар иде бик тә изге күңелле бер кеше вот мошенникларга эләктем бро бар иде бер кеше һәм ул миңа бик ярдәм итте менә ул очракта мин чиксез рәхмәтле бик тә рәхмәтле һәм менә алар ирем белән икесе миңа инде менә шушы ныклап уже күземне ачарга яңадан үз аңыма кире кайтырга һәм боларның мошенниклар икәнен аңларга ярдәм иттеләр без инде чынлап та насың үзебез следственный комитетка чыгып турыдан-туры андагы зур кешеләр белән сөйләшеп алар минем иманымны укыттылар шуның өчен һәм мине чынлап та законнарның нәрсә икәнен аңлаттылар беренчедән чынлап та банк бер кайчанда шалтыратырга тиеш түгел сезгә кредит одобрен дип инде әгәр дә алай шалтыраталар икән бу чынлап та мошенниклар була чөнки алай итеп кредит оформить итеп булмый икән инде 500 мең акча белән икенчедән следственный комитет бер кайчанда шалтыратмый следственный комитет үзе менә шул әйберне обязательно следственный комитет бер кайчанда үзе шалтыратмый тегеләре турында хәтта инде ансы ярар алдадылар диеме сезгә анда банк акча фәлән тегән дип әйттеләр ди бер кайчан әйтмәгез үзегезнең данныйларыгызны бер кайчан әйтмәгез ана аларның сорауларына җавап бирмәскә тырыша кирәк әлбәттә мине менә шул сүз куркытты 500 мең кредит дигән сүз шуңа күрә менә шул әйтеп керделәр алар психология күрәсезме алар мошенниклар бит ничепчән психологлар шигәннәр әйтмәсәң дә булмады алар рәхәтләнеп алдап менә минем шулай бөтен данныйларны белгән кыяфәт чыгарып инде менә шулай ышаныч тудырдылар һәм менә нәрсә следственный комитет шалтыратмаячак именно менә андагы әйтте инде руководитель җитәкче кеше следственный комитеттагы әйтте без ди бер кайчанда шалтыратмыйбыз нам не до этого диде без занимаемся более там зуррак преступлениялар белән аның белән мошенничество белән бүтәнрәк өлкә шөгыльләнә икән һәм үзебез шалтыратып утырмыйбыз инде диде һәр хәлдә менә шушы әйберне дуслар мин барыгызны да истә калдыруын сорыйм кешеләрнең анда фәлән 100 меңгә утырып калдык тегеләй иттек болай иттек дигән сүзләрен ишеткәч куркуга калмый дим инде уйлыйдым ничек инде шул ышанып була шуларга ничек инде шуңа алданып була сразу беләсең бит инде аны мошенниклар икән дип уйлыйм белмисең икән алар чынлап та менә шу гипнозлар